Моңарчы югалганнарда. Ә сез кем? Мин Дэниел Фарадей. Мин сезне коткарырга килдем. Мин боралыктан сикереп үлә яздым, чөнки сез ярдәм чакырдыгыз. Ул алды. Нәрсәгә килгәннәрдер, ләкин безнең арттан түгел. Эй, бу сезнең боралыктанмы? Әйе, бу әйбәт, әйе. Йөкне ташлый башладылар. Бу нәрсәгә? Сезне һәм кешеләрне коткару. Беләсезме, бу безнең төп максат түгел. Кайсысы төп? Исәнмесез, гафу итегез, мин соңгардым. Сез доктор Бёрк булырга тиеш. Джульет, мин Харпер Стенхоуп. Әйдәгез, утырыгыз. Бүген бер-беребезне яхшырак белү өчен беренче очрашу. Мине дөрес аңлагыз инде, ләкин миңа психотерапевт кирәк түгел. Әйдәгез моны терапия урынына әңгәмә дип атыйк. Ярар, яхшы. Димәк, башладык. Димәк, сез монда бер атна инде. Сезгә нәрсә аеруча ошамады? Минем белән йолдыз кебек сөйләшәләр. Бу сезне гаҗәпләндерәме? Сез монда яңа гына. Әйе, беләм. Мин игътибар үзәгендә булырга яратмыйм. Мин үземне ялгыз хис итәм. Ялгызлык. Бәлки, барысы да сезгә караган кебек тоеладыр. Ләкин сез йолдыз түгел. Һәм бик тиздән сез башкалардан аерылмавыгызны аңларсыз. Беләм, алай диясем килмәде. Әйе? Харпер, бүлдергән өчен гафу ит. Беләм, син бүлдергәнне яратмыйсың, ләкин ben аны күрергә тели. Аны сиңа тапшырам, Том. Синең белән сөйләшү рәхәт иде, Джульет. Утрауга хуш килдең. Харпер шулай эшләргә ярата. Җаныңа керәчәк тә һәм бер атнадан соң аңа атагыз турында еларсыз. Мин моны үзем кичердем. Сезнең гаили йортыгызга хуш килдегез. Бу минем өченме? Бу бөтен йортмы? Сез монда безгә бик мөһим тикшерүдә булышасыз, Джульет. Шуңа без тырышабыз. 2 йокы бүлмәсе, 2 ванна, савыт-саба юу машинасы, яңа тукымалар, тулы суыткыч. Сезнең операны яратуыгызны беләм. Дискларда барлык классика. Бен, бу бит мөгъҗиза. Чынлап, сезгә булай мәшәкатьләнәсе калмаган. Мин монда 6 айга гына. Әйе, әлбәттә. Ләкин барсы да өйдә кебек булсын. Булышыргамы? Юк, барысы да яхшы. Мин аны эләктерә алмыйм. Менә. Яхшы. Рәхмәт. Нигә бу мәшәкатьләр? Без тиздән утрадан китәчәкбез бит. Төнне каядыр үткәрергә кирәк бит. Джульет, Шарлотта белән Фарадейны күрмәдеңме? Аларның әйберләре юк. Юк, аларны күрмәдем. Телефон синдәме? Ул аларның джунглига киткәннәрен күргән. Нигә әйтмәгән? Син алар дуслар дидең. Алай түгелме? Зур мәйданны тикшерергә кирәк. Шуңа бүленик. Эзләр тапсагыз, мине чакырыгыз. Мин сезгә килермен.